Бу якшәмбе гыйнварның 16-сында бөек татар галиме Шихабетдин Мәрҗәнинең тууына 204 ел тулды. Шул уңайдан ул җирләнгән Яңа Татар зиратында аны искә алырга галимнәр, дин әһелләре һәм туганнары җыелды. Коръән аятларын Мәрҗәни исемен йөрткән, шунда хезмәт иткән мәчет шәкертләре укый. Бөек татар дин әһелен искә алуны Мәрҗәни мәчете оештырган. Шихабетдин хәзрәтебезнең рух бакчалыкларына, шулай ук аның балаларына да, барча балалар, гаилә әһелләренә дә рух шәрифләренә багышладык, я Раббим. Мин аны бер яктан аны варисы дип тә үземне саныйм. Әлбәттә, аның варисларын, аның васиятларын үтәргә тырышабыз. Мәчетендә алып барырга, мәчетебездә мәдрәсәләр дә булсын, яшьләр белән дәшләргә, картлар белән, яшүсмерләр белән дәшләргә бөтен чараларыбыздан оештырылган. Без алар белән мәдрәсәбез дә бар, курсларыбыз да бар, ятимнәр дә эшли. Ничек үзе Шихабетдин Мәрҗәни үз гомерендә яшәгәндә эшне алып барган, шулай ук тырышабыз без дә алып барырга. Билгеле ки, Мәрҗәни үзенең күпчелек хезмәтләрен гарәп телендә язган. Моны ул барлык ислам дөньясы куллана алсын өчен эшләгән. Бүгенгә кадәр күпчелек хезмәте өйрәнелмәгән. Теле катлаулы. Кызганычка каршы әле без тулысынча аның мирасын барлап, җентекләп өйрәндек дип әйтә алмыйбыз. Соңгы берничә елларда гына яңа яшь кадрлар барлыкка килде. Гарәп телен яхшы белгән, фарсы телен яхшы белгән, ислам нигезләрен яхшы белгән, шулай ук тарихны яхшы белгән кадрлар. Менә алар үсеп киткәч, алар иншалла менә бу мирасны барлап, аны бүгенге укучыларга җиткерер дип уйлыйбыз. Мәрҗәнине искә алырга туганнары да килгән иде. Когда моя бабушка умерла, мне было 6 лет, но я помню вот в основном ту атмосферу, которую она своими рассказами передавала. Это была атмосфера в их семье, это был культ образования. Он был строгим человеком, требовательным, он требовал от своих детей трудиться, он требовал от своих детей учиться, но при этом он был очень внимательным и заботливым к ним. Вы знаете, я помню, что бабушка мне это рассказывала, то есть тогда это не было широко известно, вот, и я помню, я тогда поразился вот именно тому, что он был настолько заботлив, что несмотря на то, что вот в исламской традиции существует возможность заключения нескольких браков мужем, но он это не приветствовал, и я считаю, что это было, наверное, проявлением его какой-то прогрессивности, возможно. Но я хочу сказать, что в татарской среде это было не очень распространено, многоженство, вот. Но он все-таки своих дочерей хотел подстраховать от этого и прописал это в контрактах брачных для своих дочерей. Поэтому я думаю, что в этом проявилась его забота о них. Мәрҗәнинең янәшәсендә уллары кабере дә бар. Те взгляды, которые он придерживался, именно прогрессивные, на меня произвели определенное впечатление, что человек двигался вперед, несмотря на те устои. На самом деле родственников очень много. Есть и в Австралии, есть и в США. В Москве люди живут, соответственно, там. В Средней Азии очень много. Вот, скажем, в свое время было так, что когда вот революция была, мне бабушка рассказывала то, что было спланировано, то, что в 2018 году, чтобы не попасть под жернова новой власти, было принято решение перебраться в Китай. Но в последний момент не получилось. Мәрҗәнинең кабере янында дуга кылулар гына түгел, аны искә алу, бөек татар мәгърифәтчесен өйрәнү, мәңгеләштерү мәсьәләсен күтәрделәр. Мәсәлән, 2017 елда Мәрҗәнинең кабер ташы өстеннән тулган ай юкка чыккан булган. Ни өчен тулган ай торган? Чөнки Габдулла Тукай әйткән, тулган ай күк балкып торган Шихаб хәзрәт дигән. Менә шушы шигырьгә таянып булса кирәк, аның ташында шушы балкып ай, тулган ай тора иде. Ләкин кызганычка каршы менә 2017 елда шушы кабер ташына бераз реставрация ясалды һәм менә җәмәгатьчелек белән, галимнәр белән киңәшләшмичә ул тулган айны бөтенләй алып атканнар да ярым ай куйганнар. Шушы ак төстә ярым ай. Бу инде әлбәттә зур хата иде, тарихи яктан хата. Чөнки менә тулган ай Шихабетдин Мәрҗәни символы иде. Һәм символ буларак ул торырга тиеш иде. Менә ярым айны карасак, шушы каберләр өстендә күп табарга мөмкин. Ә менә тулган ай берсендә дә юк. Фәкать менә Мәрҗәни хәзрәттә генә иде ул. Тулган ай мәсьәләсендә тарихчыны дин әһелләре дә хуплап чыкты. Кабер ташына тулган айны кайтарырга килештеләр. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан.